Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Калабызда гаилә елына багышланган чаралар дәвам итә. Чираттагысы балалар яшүсмерләр иҗаты үзәгендә үтте. Ту самую семью, которая будет носить звание самой дружной, самой активной семьи нашего центра. Күңел Гелүн 8-дә ретро-клубында халыкара хатын-кызлар көненә багышланган кичә узды. Мин бик татар, балаларым Марат, Гөлнара. Мин алар белән татарча сөйләшәдерим. Җавап миңа кирәк иде бирергә татарча гына. Карате җыны кунган якташыбыз федераль бүләккә лаек. Десятки тысяч человек на свете спасли от алкоголя, табака, наркотиков. Ознакайда районның депутат хатын-кызлары арасында Мин хатын-кыз район бәйгесе узды. Шарада Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Озат Ягафаров, район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм аның урынбасары Роза Галеева да катнашты. Алар гүзәл затларга уңышлар теләде. Яз бәйрәме халыкара хатын-кызлар көне белән тәбрикләде. Әлеге ярышларда барысы 6 хатын-кыз көч сынашты. Үшәле авыл җирлеге советы депутаты Айгөл Аликян, Югары Стәрле авыл җирлеге советы депутаты Илфира Габделхакова, Әгерҗе авыл җирлеге советы депутаты Халидә Галимова, Сәпәй авыл җирлеге советы депутаты Фирүзә Кашапова, Биручевка авыл җирлеге советы депутаты Зәлия Султанова һәм Урманай авыл җирлеге советы депутаты Гөлшат Хайбуллина. Бәйге 3 этаптан торды. Беренчесе визит карточкасы. Катнашучылар үзләрен тамашачы һәм мәртәбәле жюри каршында тәкъдим итте. Гаиләләре һәм үзләре турында сөйләде. Икенче этап интеллектуаль, ул сорау-җавап дип атала. Өченче этапта катнашучылар үзләренең шөгыльләрен күрсәтте. Мондый ярышлар хатын-кызның җәмгыятьтә тоткан урынын ассызыклау һәм аның күп кырлы иҗтимагый хезмәтенә дә лаеклы бәя бирү. Гаилә һәр кешегә кирәкле җылы учак. Ул никадәр нык булса, оннан килгән җылылык та шул кадәр көчле була. Нәкъ менә гаилә ул безнең иң олы таянычыбыз, иң ышанычлы сыеныр урыныбыз. Анда бер-берсен яраткан, бер-берсе турында кайгырту күрсәткән кешеләр яши. Балалар яшүсмерләр иҗаты үзәгедә бердәм тату гаиләдә бәхетле тормыш кичерергә, намуслы, мәрхәмәтле, эш сөючән балалар үстерергә мөмкин дигән фикердә. Шуңа ул гаилә елыксаларында чираттагы гаиләләрнең бердәмлеген арттыра торган ярыш оештырды. Балалар яшүсмерләр иҗаты үзәгендә бер үк вакытта ярышларда гаиләләре белән үз көчләрен сынап карарга һәм рәхәтләнеп вакыт уздырырга 10 гаилә җыелды. Оештыручылар алдында алар арасыннан иң-иңнәрен сайлап алырга кирәк дигән максат торды. Мы собрали в один большой круг. Без үзәкнең иң иҗади, иң актив спортка гашыйк гаиләләрен бергә җыйдык. Һәр студия яки берләшмә нәкъ шундый гаиләне тәкъдим итте. Алар үз көчләрен интеллектуаль һәм спорт уеннарында, юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүдә һәм башка ярышларда сынап карый алачак. Бүген без үзәкнең иң тату һәм актив гаиләсе исемен йөртәчәк гаиләне сөйләячәкбез. Ту самую семью, которая будет носить звание самой дружной, самой активной семьи нашего центра. Булдыклы 10 гаиләләрнең берсе дә алдынгылыкны бирергә ашыкмады. Алар үз көчләрен 7 этапта: музыкаль, шифрлау, юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү, автоматны сүтү һәм җыю, киртәләр полосасы, беренче медицина ярдәме күрсәтүдә сыный алдылар. Һәр этапта судья биремнең асылын аңлатты һәм кагыйдәләрнең үтәлүен тикшерде. Спорт ярышлары җитезлекне, бердәмлекне, татулыкны сынады. Интеллектуаль ярышлар кызыклы һәм мавыктыргыч булды. В таком мероприятии принимаем участие всей семьей первый раз. Мондый чарада бөтен гаилә белән без беренче тапкыр катнашабыз. Дөресен әйткәндә бик кызык. Минемчә, мондый чаралар мөһим һәм кирәк. Алар гаиләләрне һәм гаилә рухын берләштерә. Мероприятия они сплочают дух, да, все вместе. Дух семьи. Даже внутри загорается такой случай. Ярышларны үткәндә эчтә үз балаң уяна һәм бик кызык була. Без юл йөрү кагыйдәләрен яхшы үтәргә тырышырбыз. Киртәләр полосасында әлегә без беренче барабыз. Аны тиз арада һәм бердәм уздык. Һәм снайперлар сынавында яхшы результат күрсәтербез дип өметләнәм. И снайпер дастся. Думаю, снайпера пройдем. Балалар да бирешә торганнардан түгел, әти-әниләр дә балаларның өметләрен акларга тырышты. Җанатарлар күңел көче өстәп торуы да ярышны кызыклы итте. Нәтиҗә ясаганнан соң Черкуновлар гаиләсе җиңү яулаганы билгеле булды. Барлык командаларга да истәлекле призлар тапшырылды. Алсу Нуриева, Милена Валеева, Диана Юдина, Яңалыклар вакыты, Лучальма телекомпаниясе. Әлмәтнең балалар бакчаларында атна буе бәйрәм чаралары үтте. Бүген бәйрәм атмосферасына Түбән Мактаманың 63-нче
Kalinka Boğalar Bakşasında terbiyelenişçiler de şumdu. Xalqara Xotin-qizlar beyrəmi Boğalar Bakşasında eng kötüb alınğan nazlı beyrəmlərinin birisi. Ul eng yağımlı kişiləri bizge, əbilər, ənilər, apa-singillərə bağışlanıb ötə. Biride de bolalar türlü sınavlar ötüb, yana dostlar tabıb, xotin-qızlar ilinə səyahət yasadı. Beyrəm bolalar üçündə, kilgən qonaqlar üçündə şadlı, көңіл aşı, həm bəxit bilən tulu tılsımlı vaqiğa buldu. Bəbilər günə tügül, əbilər də beyrəm itə. Xalabızda mənə indi 3 distə şaması retro biyu klubu işləb gələ. Üçüncü buun vəkillərin birləşdirüşü bu ictimai uyuşma, əlmətli əbi babaylarga, yaşlıqda qalarga yardım itə. Şiratdağı biyu kişəsin bizning icad türkümü көріп qaytdı. Ol əlbəttə indi xotin-qızlarga bağışlanğan idi. Büyük kortlukka devam. Kolabızda 3 distə yıl işlep gelgen retro klubu agzalары әне шулайды. Devamlı bulsun için munda uçrашуларны алар атна сайын оештырам. Жээн театр артындагы мәйданчыкта, кышын паркның Ассур кафесында. Біздің живая музыка мене, Кахичка Владимир Николаевич, руководитель. Вот шылай тұрып, біз биіміз да, жырлаймыз да, мужикларды да привлекаем к общественной жизни. Потому что они у нас такие стеснительные, бейпәкті прямо. Ил сотларыбыз хәрчәк бәйдән турында булса да, бу юлы үзәктә хатын-кызлар. Бәйрәм алды очрашуына барысы да аерата тырышлык белән киенеп, әзерләнеп килгән. Өстәвенә бүген икеләтә бәйрәм. Клубның актив гаиләсе Зөбәрҗәт туйларын бәйрәм итә. Зәйтүнә Җамалетдинова һәм Виктор Васильевич Низамиевлар гаиләсе әлбәттә теркәлә. 20 ел артык Себердә нефть чыгарганнан соң алар туган якларына кайтып төпләнә. Бер ул, бер кызга әти-әнин, 5 уны һәм 1 оныкчыкка әби бабай актив тормыш һәм иҗатка була, яшь булып кала. Сейчас даже приходим, мы танцуем, дочка приходит, мы танцуем, все под настроение. То есть, я не буду говорить, что душевная музыка способствует долголетию. Самое главное, что мы уступали. Мен татар, ну, урыс ауылында өскен кіші, мы раскулаченные были, поэтому урыс ауылында өскен кіші. Но мен бик татар, балаларым Марат, Гүлнара, мен олар белән татарча сөйләшәдерем, җавап миңа кирәк иде бирергә татарча гына. Ничектер, я уважала русских, Виктор уважал татарларны. Ретро-клубның бию кешеләренә кушылырга теләүчеләр өчен ишекләр һәр чәршәмбе 17 сәгатьтән 19 сәгатькә тикле ачык. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Birinci tapqır 1901 yılının 8 martında Amerika hujabikələri Chicago uramlarına kastrüller һәм tozlar көтәреп чыга. Монда үзенчәлекле ысул белән алар җәмгыять һәм хакимият игътибарын үзләренә җәлеп итәргә тели. Шарада катнашучылар сәяси хокукларының тигезләнүен, үзләренә карата хөрмәт, производствода эшләү һәм армиядә хезмәт итү мөмкинлеген таләп итәләр. 7 елдан соң бу таләпләр дәүләт күләмендә кабатлана. Шуннан соң Америка Кушма Штатларында хатын-кызлар көне игълан ителә. Халыкара хатын-кызлар көне Алман коммунисткасы Клара Цеткин исеме белән дә бәйле. Ул хатын-кыз реформатор дип санала. Ул 1910 елда Халыкара хатын-кызлар конференциясендә бөтен дөньяда эшләүче хатын-кызлар бердәмлеге көнен гамәлгә кую тәкъдимен чыгара. Россиядә хатын-кызлар көнен беренче тапкыр Петербургта 1913 елның 2 мартында билгеләп үтәләр. Россиядә хатын-кызлар көне рәсми рәвештә 2022 елда Россия Федерациясе дәүләт бәйрәмнәре исемлегенә кертелде. Гадәттә, гүзәл затларыбызны тәбрикләү алдан башлана. Икътисадыбызның төрле өлкәләрендә көч куйган туташ вә ханымнарны эш урыннарында котлау күркәм традиция. Анардан безнең телекомпаниябез дә читтә калмады. Елның иң назлы, якты һәм матур көне 8 март бәйрәме барлык хатын-кызларга хөрмәт белдереп, игътибар җиткерү өчен искиткеч мөмкинлек. Шулай коллективның бергә вакыт уздыруы хезмәттәшләрне якынайта, берләштерә. Луч телекомпаниясенең хатын-кызларын ир-атлар коллективы матур концерт программасын оештырып тәбрик итте. Араларында Әлмәт музыкантлары Андраник Милканян, Алмаз Азизов, Мансур Галәветдинов үз чыгышлары белән күңел кылларын тибрәтте. Эльвина Фаррахова җитәкчелеге астындагы анимацияле шоу шулай ук бер кемне дә битараф калдырмады. Хатын-кызга күп кирәкме? Бәйрәм чәчәкләре кәефләрне тагын да күтәрде.
Әмин Шакиров Фәрит Яруллин исемендәге Әлмәт музыка колледжының 3-нче курс студенты. Кечкенә чагыннан ук музыка дөньясына эләгән. Музыкаль мәктәптә укыганда ук төрле бәйгеләрдә катнашып, мәҗлесләрдә чыгыш ясый. Әле мәктәптә укымаганда баянчы абый бар безнең әбиләрдә авылда, Мөхтәр абый. Шуның уйнаганын карап, бик кызыга башладым. Телевизорда концертлар караганда бик баянчыларга кызыгайм. Шуңа күрә минем туган көнгә әни белән әти уенчык гармун сатып алдылар. Йолата да, җырлата да тальян, баян моңнары. Дөньядагы 100 төрле уен коралы арасындагы гармун безнең халык өчен җанга иң якыны, кадерлесе булып кала бирә. Татар җанлы егетнең әлеге уен коралын сайлавы да шуңадыр. Белмим, үзебезнең татар инструменты бит инде. Бүтән авылларда, бүтән мәҗлесләрдә баян булса, бүтән сөенә. Хөрмәтле хатын-кызларыбыз, сезнең өчен күңелдән барыгызны шу матур күркәм бәйрәм белән котлыйсым килә. Сезгә исәнлек, саулык, тазалык, байлык. Районыбыз артистлары белән таныштыруыбызны бүген 19:40-та музыкаль бүләк тапшыруда дәвам итәрбез. Күрми калмагыз. Хатын-кыз булмаган йортның яме, җылысы, җаны юк диләр. Балалар тәрбияләү бурычы йөкләгәнгәдер хатын-кызга Аллаһыбыз аерым сәләт биргән. Ана назы дигән төшенчә әниләр тирәсендәге бөтен нәрсәне яктырак, җылырак, нурлырак итә дә инде. Хәзерге заман хатын-кызлары бер вакытта эшендә дә уңышларга казанып, матур тату гаиләдә учак җылысы саклаучы да булырга сәләтле. Калабызда да бар яктан үрнәк хатын-кызлар күп. Аларның берсе Альбина Булатова. Альбина Булатова оркестр дирижеры булып эшли. Ул композитор музыкага салган фикерне тыңлаучыларына җиткерергә тырыша, тоналекне үзгәртә, паузаларны азайта, яки тыңлаучыларның игътибарын билгеле бер инструменталь партияләргә генә юнәлтә ала. Әлеге белгечлеккә аны Золушка әкияте алып килә. Тылсымлы таякчыгы ярдәмендә кабактан карета, хезмәтчедән принцесса ясаган фея Альбина Булатовага һөнәр сайлауда юл күрсәтә. Я влюбилась в свою профессию. Когда приходишь на репетицию, а на тебя смотрит 80 глаз детей, у которых чистая душа, открытая. И с ними можно сделать любую музыку, и самую тонкую, и самую страшную иногда. Коллективта 6 төрле музыка коралында уйнаучы 40-тан артык студент һәм укытучы бар. Альбина Булатова аларны музыканы тоючы кешеләрдән торган бердәм күп тавышлы инструмент итеп күрә. Альбина Ринатовна для меня очень тоже большой близкий друг. С ней всегда можно о чем-то поговорить. Альбина Ринатовна прекрасный человек. Я ее знаю с самого поступления. Это именно тот человек, который открыл двери колледжа для меня. Очень профессиональный человек, музыкальный, поэтому с ней легко работать. То есть она знает свое дело, из-за этого мы любим, уважаем ее. Әлмәт музыка күлиятының халык уен кораллары оркестры Әлмәтнең иң танылган коллективларының берсе. Үзенең күп еллык тарихында оркестр чын музыкаль лабораториягә әверелә. Анда яңа әсәрләр һәм аранжировкалар барлыкка килә, яңа талантлар ачыла. Ире белән танышуы турында Альбина Булатова музыка безнең язмышларны бәйләде дип сөйли. Алар бергә Әлмәт музыка күлиятендә укып чыга. Хәзер ире сәнгать җитәкчесе, ул дирижер. Алар мондый тандемда эшләүнең бары уңай якларын күрәбез ди. Хочу сказать, что мне очень повезло, то, что она меня может поддерживать не только дома какими-то словами, но и на работе. Дус музыкаль Булатовларның гаиләсендә кызлары Аделина үсә. Ул да әти әнисе юлында. Балалар музыка мәктәбенең скрипка классы буенча укый. Альбина Булатова үзенең кайнатасы һәм кайнанасы ярдәмен тоеп яши. Алар бергә гөмбәгә дә балык тотарга да йөриләр. Ә бүген яхшы уйналган концерт хөрмәтенә бергә җыелып бәйрәм итәләр. Бу көннәрдә Здоровый Татарстан Республиканың региональ иҗтимагый оешмасы президенты, Россия сугыш сәнгате берлеге Татарстан филиалының Әлмәт бүлеге рәисе Виктор Клочков котлаулар кабул итә. Калабыз һәм республикабызда ярты гасырга якын каратены үстерүче әлеге шәхес бер юлы 2 югары бүләккә ия булды.
Виктор Клочков 46 ел дәвамында калабызда гына түгел, республикабызда да каратены үз итүчеләрне берләштерүче кеше. Бүген Виктор Александрович Россия сугыш сәнгате берлеге Татарстан филиалының Әлмәт бүлеге рәисе һәм Здоровый Татарстан региональ иҗтимагый оешмасы президенты. Соңгысының генераль иганәчесе Татнефть компаниясе. Но если организация создала и сумела спасти, Әгәр дә оешма республиканың Россиянең бір өлешен коткарып кала алса, минем аша йөзләгән мең кеше узды. 10 мең кешене без алкоголь, тәмәке, наркотиклардан коткарып калдык. десятки тысяч человек мы все-таки спасли от алкоголя, табака, наркотиков. Әлмәттә яшәүчеләрнең төрле буыны өчен таныш булган Виктор Клочков бу көннәрдә Россиядә каратеның 50 еллыгы мактау грамотасы һәм медале белән бүләкләнде. Республикабызның спорт министрлыгының Татарстан Республикасында сугыш сәнгатен үстерүгә керткән өлеше өчен буйрыгыннан тыш Виктор Александровичка федераль бүләктә тапшырылды. Бу илебезнең Кёкусин федерациясенә нигез салучы һәм аның президенты булган Шихан Александр Танюшкинның рәхмәт хаты. Первая награда – это грамота и медали от Министерства. Беренче бүләк Татарстан Республикасы спорт министрлыгы грамотасы һәм медале. Иң куандырганы Танюшкинның рәхмәт хаты, аның эшне югары бәяләве. Танюшкин карате Кёкушинның оештыручысы һәм президенты булып тора. И президентом на сегодняшний день карате Кёкушин Республики Татарстан. Җәмгыятьтә көчле һәм акыллы кешеләр уңыш казана. Остаз сүзләренчә, карате бу сыйфатларны үстерә дә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Әлегә шулар, мотор яллар теләп, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Сәламәт булыгыз.